Яңалыклар чыгарылыш үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. 16-да 10 йорты каршындагы юлда чокырларның тирәнлеге кайберында хәтта 12 сантиметрга кадәр җитә. Бу хакта Римма Әхмәтова. Тукай кабат китапсыз калган, бөек шагыйрьнең һәйкәленә кемнәр зыян салган. Рамазан ае тәмам, Чаллыдагы Ид бәйрәме ничек узды? Йортыбыз каршындагы юл бик начар, кайчан ясарлар икән. Шундый гозур белән безгә Биләев проспектындагы 16-да 10 йортында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Соңгы тапкыр бу юлдагы чокырларны 2 ел элек ясаган булганнары. Кайбер урында чокырларның тирәнлеге 12 сантиметрга кадәр җитә. Моны хәбәрчеләребез күреп кайтты. 16-да 10 йорты каршындагы юлдан машиналар өзелмей, көне буе тыздабыз йөреп кенә торалар. Бу юлдан комплекста яшәүчеләрдән тыш банк клиентлары да файдалана. Bu yollar bik naşar, yaz günü kar ergeçten, yollar eridi. Bütün halk şundan yürüy, bütünüz жаловаться ителәр. Һәм беркем бернинди чара күрми. Һәр көн эшкә йөрибез шуннан, балалар мәктәпкә илтәбез, садикка илтәбез, бик авыр, бик начар. Йортның 3-6 подъездлары каршындагы юл аерата нык ватылган. Кайбер урында чокырларның тирәнлеге 12 сантиметрдан артып китә. Халык моның сәбәбен яңгыр яуганнан соң банк территориясына су агып төшү белән дә бәйли. Тигезлеге бу якка таба авыш. Шул авыштан менә бордюрны Сбербанк кешеләре тишеп куйганнар. Ул су безгә менә шушыннан агып чыга канавыдан безнең юлга. Ремжилстрой идарә компаниясына һәм җирле ЖЭКта 16-да 10 йорты проблемасын беләләр. Юлны ремонтлау агымдагы ремонт планына кертелгән. У нас заложен ремонт пешеходного тротуара возле 4-го подъезда. Мы его будем делать. Вот сейчас данные будем с письмом выходить на КПАД. А ремонт дороги, будем надеяться, что будет выполнен при наличии денег за счет городского бюджета. Данные все там есть. Трак кварталлардагы юлларны ремонтлау бөтен шәһәр мәсьәләсе. Бүген эшлекле киңәшмәдә бу хакта шәһәр башлыгы да аз сызыклап әйтте. Яңгырсыз көннәрдә тизрәк түбәләрне, юлларны ремонтларга, төзекләндерү эшләрен башкарырга кирәк дип өндәде ул. Удлиненный рабочий день для всех без исключения наших строительных организаций. Это связано и с кровлей, это связано с дорожными делами, это связано с благоустройством. В прошлом году мы на эти цели получили из различных источников более 8 миллиардов рублей. Это практически второй бюджет города. И то еще не хватает. Сколько у нас еще вопросов, перечень улиц, во дворы еще не ходили. Мы тоже об этом знаем. Пишут различные инстанции, в народный контроль, в электронных средствах массовой информации. Знаем, мы знаем, что во дворы последний раз заходили 40 лет, 30 лет тому назад, 20 лет тому назад. Трак йортлар янындагы юллар ремонты барышы безнең игътибар үзәгендә кала. Римма Әхмәтова, Алексей Иванов, Ленар Султанов, Яңалыклар. Май азагыннан июнь башына кадәр Татарстанда яшь балаларның тәрәзәдән ягылып төшүенең 5 очрагы теркәлгән. Шуларның икесе үлем белән тәмамланган. Әлеге очраклар ата-аналарның игътибарсызлыгы аркасында дип белгечләре. Шул уңайдан Кама балалар медицина хастаханәсенең баш табибы Тимур Мөбәрәкшин әти-әниләргә мөрәҗәгать белән чыкты дип хәбәр итә шәһәрнең матбугат хезмәте. Баш табиб белдерүенчә, балаларның куркынычсызлыгын саклау һәм тәэмин итү олыларның төп бурычы. Чаллыда авыр хәлдә калган хатын-кызлар өчен махсус үзәк булдырырга телиләр. Анда шәһәрдәшләребезгә психологик, педагогик һәм медицина ярдәме күрсәтәчәкләр. Эшкә урнаштыру мәсьәләләрен дә хәл итәргә булышачаклар. Бу хакта Бердәм Россия партиясенең җирле бүлегендә сөйләштеләр. Проект авторы Екатерина Воронкова белдерүенчә, аңа еш кына кыен хәлдә калган туташлар ханымнар белән эшләргә туры килә. Үз тәҗрибәсенә таянып, якын арада шәһәрнең мәшгульлек үзәге, диалог психологик педагогик ярдәм күрсәтү оешмасы һәм яңа проект авторлары булачак үзәкне булдыру турында янә фикер алышачак. Аның нәтиҗәсе буенча проектны тормышка ашыру юллары каралачак. Хәзер безнең кайнар элемтә телефонына килгән мөрәҗәгать буенча. Тукай яр буенда узган ел ачылган коры фонтан эшләми. Газ бистәсендә яшәүчеләр әйтүенчә, ул яңача ясалган яр буена ям биреп торган, ә хәзер ул сусыз. Эшнең нәрсәдә икәнен безнең хәбәрчеләребез белеште. Тукай яр буендагы фонтан узган сезон ахырыннан эшләми. Быел апрель аенда аның төзек түгеллеге ачыкланган. Шуңа күрә май бәйрәмнәренә фонтанны кушмаганнар.
Ничего абсолютно не было. Берничә тапкыр килдек инде, фонтан һаман да эшләми. Балалар рәхәтләнеп уйнасын дип килгән идек. Булмады инде. Шәһәрдәге башка барлык фонтаннар беренче майдан эшли, аларны һава торышына карап җибәрәләр. Энтузиастлар бульварындагы фонтаннар аеруча матур. Бирдә рәссамнар еш була. Гөлназ Атхамова әйтүенчә, су шавы бульварга җан өсти. Музыкада яңгыраса, бәләкәй балалар бер дә кисезләнми ди яшь әниләр. Монда хәтта башка шәһәрләрдән дә киләләр икән. Бу балалар Минзәлә спорт лагереннан. Такой красоты, конечно, у нас в городе нет. Безнең үзебездә мондый матурлык юк, махсус фонтан күрергә дип килдек. Безнең материал эфирга әзерләнгән вакытта Мәдәният һәм ял паркы директоры Рим Сафиуллин иртәгә коры фонтанны ясарга керешәләр дип хәбәр итте. Рим Әхмәтова, Константин Величко, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Биләев проспектында урнашкан Габдулла Тукай һәйкәле кабат китапсыз калган. Исегезгә төшерәбез, быел шагыйрьнең туган көнендә аны икенче мәртәбә куйган иделәр. Тукай кулындагы бронза китапны беренче тапкыр 2016 елда урлап алып киттеләр. Соңгы очрак исә берничә көн элек көпә көндез булган. Шул тирәдә яшәүчеләр бу хакта полициягә хәбәр иткәннәр. Дней 5, наверное, точно. Да, дней 5 примерно нету. Просто видел на памятнике здесь, балдели пьяные. И все. Это взрослые люди были? Ну, где-то, наверное, лет 20 точно. Якшәм иртәсенә шәһәрнең барлык мәчетләрендә гаит намазы яңгырады. 30 көнлек Рамазан ае тәмамлану уңаеннан 3 көн буена гаит бәйрәме дәвам итә. Бу ай мөселманнарда иң изге ай булып санала. Шалуда бәйрәмне ничек уздырдылар? Гүзәл Шихапова сюжетында. Инде кылган барлык амал гыйбадәтләребезне, ифтарларыбызны, биргән садакаларыбызны, закатларыбызны ярабым Аллаһ. Инде кылган бүтән изгелекләребезне кабуллыкларга иштиреп ярабым Аллаһ, шу тоткан уразаларыбыз бәрабәренә 48-нче комплекстагы Нур Ихлас мәчете халык белән тулы иде. Яңгыр тамып торса да бинага сыймаучылар намазны урамда укыды. Бәйрәм иртәсендә ир-атлар мәчеткә килә, хатын-кызлар өйдә өстәл әзерли. İptesi mide kaldı, haberler pişire, elhamdülillah şükür. Мен gayet buldum. Nasibet alasana. Namazı iyinde buldum. Sadaka salam tağın. Иртә белән хатын кыймаклар пешерде, бәйрәмне. Ата-бабаларыбызны кытладык, бабайларны, әбиләрне кытладык бәйрәм белән. Оразаны туттык, авылга кайтып, гаит намазымны укыдым, әтиләрнең авылында, хәрәмдә кунакка килдем. Быел җәй кызу булмады, табигать үзе ярдәм итте ди мөселманнар. Ай дәвамында ашау эчүдән генә түгел, яман гадәтләрдән дә тыелып торырга кирәк. Бәйрәм көнне исә шәһәрдәшләр бер-берсенә изге теләкләрен җиткерде. Һәр барчагызны, һәр мөселманнарны шул зур бәйрәм белән тәбриклим. Исәнлек, иминлек, бәхет, шатлык һәр семьяга, һәр гаиләгә телим. Бәйрәм әле иртәгә дә дәвам итәчәк. Бу көннәрне мохтаҗларга ярдәм итү савап булып санала. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шалуда яшьләр көнен елдагыча зурлап уздырдылар. Артистларны һәм тамашачыларны санап 100 меңгә якын катнашучы. Шулманнан алып мәйданга кадәр интерактив мәйданчыклар, төрле бәйгеләр, коляскалар уеныннан алып автомобильдәге тавыш көчәйткечләргә кадәр. Мәйданда да кызыклы программа әзерләнгән иде. Сәхнәдә яшьләр эшләрен оештыру буенча нәтиҗәләр ясалды, иң-иңнәрен бүләкләделәр. Мәйданга бер артлы эшче яшьләр оешмалары, студентлар, спортчылар, артистлар һәм чыгарылыш сыйныф укучылары чыкты. Мы молодежь Челнов. Это большая честь для нас выступать здесь, показать, насколько мы любим наш город, вложить частичку души в праздник, принести улыбку людям, нашим горожанам. Biz bugün büyüyüz, hem bu bayram bizge bir koşuy. Надо оставаться всегда молодым в душе. Нужно быть более толерантным по отношению к другим и более развитым, наверное, больше следить в колее находиться. Бу сезгә искәрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. С 22 по 30 июня состоится белорусская ярмарка. Одежда, обувь, продукты питания, отличное качество по отличным ценам. Ждем вас на площади УДК КамАЗ. Мы не играем в кошки-мышки. Авто-1 – это всерьез и надолго. Любая модель, комплектация и цвет. Выбирай надежный автоцентр. Авто-1. Миллион лет не было таких цен на мебель. Кровать Ливадия с основанием за 6 900. Приходи, покупай в Ильдом. Алтынай. Предложение по скидкам действует до конца.